Нур Әхмәдиев. Солдат хатлары. Сау буллаштылар, исендә һаман, җиңеп кайтырбыз дигән антлары. Җиңү дә килде, тик үзе генә кире кайтмады. Юксыналар да туган яклары, таңнар барыбер алдан атмады. Яткары булып бер улы калды, һәм калды тагын язган хатлары. Шушы хатларны укыды кат-кат, һәрбер сүзенә кадәр ятлады. Юксыз күпме төннәр шаһиты, күз яше сеңгән солдат хатлары. Ничә ел буе борчып йөрделәр, ишеккә килеп әрсез ятлары. Тугры калырга көч бирде аңа мәхәббәт тулы солдат хатлары. Булды аның да бутыл язмыштан буйыгып башын игән чаклары. Горур бул, җаным, дип дәшә һәр чак саргаеп беткән солдат хатлары.